Башкортстанда гомер итүче милләттәшләребез күркәм чаралар белән шак катыра. Туймазы районы Төмәнәк авылы хакында еш сөйлибез. Ул үзенең бабай утары белән дә күпләрне гаҗәпләндерә. Барган сайын барасы килә дип сөйлиләр әлеге музейда булучылар. Безнең Төшерү төркемендә әлеге җирлектә булып, тагын бер кызыклы чара шаһиты булганнар. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Матур яши безнең халкыбыз. Менә инде 2нче ел рәттән Башкортстанның Туймазы районы Төмәнәк авылында җырлый Гали фестивале гөрли. Быел анда 11 районнан 14 ансамбль җыелган. Үзебез шулай җыелабыз, татар халык җырларын җырлыйбыз, үзебез колфаклар тектек. Бу ойлап кышларга 100 елга якын инде. Безнең нәнәйләрне минем нәнәйнеке, менә корт нәнәйнеке. Bizne менә ничек әби бабайлар тәрбия биргән, аларга үзебезнең мәхәббәтебезне, тәрбиябезне биреп, татар халкын мәңгелек булсын, бердәм булсын һәм бәхетле булсын. Шуңа барыгызны да шушы зур бәйрәм белән. Безнең фестиваль ул Акалфакның без җырлап кына яшәмибез. Бу фестивальдә катнашучы ансамбльләр барысы да балалар бакчалары, мәктәпләр белән эшлиләр. Булай безнең ансамбль Гариза язганы республикасында катнашалар. 2нче турга 14 үтте инде. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, менә безнең алда бик кызыклы туган айлар ансамбле, Крәшен ансамбле. Беләсезме, безне нәрсә аптыратты? Аларның кулларында 20дән артык уен коралыдыр. Аларның һәммәсе үзгә. Авырманы эшләргә? Юк. Булдырып була. Шунысы үзенчәлекле бездә. Киемнәр бер авылда да сакланмаган. Бакал районының Яңа Балыклы авылында менә унлап киҗедән тукылган костюмнар, күлмәкләр саклана бит инде.